Якынлашып килүче куян елын һәркем зур түземсезлек белән көтә. Киләсе ел муллык, байлык алып килсен, уңышлы еллар булсын иде ди Зур Кукмарадан Илгиз Зарипов. Ул инде 50 еллап куян үрчетә, озын колакларны көн саен берничә тапкыр иркәләп ашата, тәрбияли. Йорт куяннарының туклану рационы да бай һәм төрлечә икән. Алар аеруча пешән, яшелчә һәм җиләк җимешләр, ипи, ярмалар ярата ди райондашыбыз. Суына менә шушы бер тәринкәгә бер шеметем туз сибәм. Йорт куяннарын үрчетү өчен хуҗалыкта бар мөмкинлекләр дә тудырылган. Хәтта аерым куян тудыру йорты да бар. Хәзерге вакытта әлеге йомшак ана куян үзенең кичкенә куянчыкларының дөньяга килүен көтә. Куян ите сәламәт туклану азыгы, деликатес булып санала һәм ул организмга бик файдалы. Балачагаларга алалар. Диетик. Һәм инде менә бу йөрәкләрне ашказаннар операциясы кешеләргә куян ите алалар инде. Ул җиңел үзләштерелә, куян ите бик файдалы, организмга кирәкле матдәләргә бай. Илгиз Зарипов 13 яшеннән куян үрчетү белән шөгыльләнә. Мин куянкайлар янында кайнашып үземә ләззәт алам ди ул. Бу эшен ул киләчәктә дә туктатырга уйламый. Киресенчә, пенсиягә чыккач, баш санын 1000-гә кадәр арттыру максатын куя. Ләкин куян асрауны бер кыенлыгы бар икән. Ул да булса тиреләрен эшкәртү. Тиресен элек җыялар иде. Тиресен җыючы юк. Yani үйдә җыеп барам да инде шул килеш соңына ташларга туры килә. Аның тиресеннән бик җылы, җиңел туннар, бияләйләр, бүрек тәгәрәр ирек. Хәзерге вакытта аның тарафынан җитештерелгән куян итен яратучылар арасыннан даими клиентлары да бар. Инде күп еллар куян үрчетә, алмалар, шигендерләр, кишеләр генә бик сыйфатлы продукт кына ашата ул куяннарга. Шуңа да аның куяннары бик тәмле була. Куян елы тынычлык, гаилә бәхете алып килсен. Барлык авырлыклар иске елда калсын. Илләребез тыныч, имин булсын. Адилә Шакирова, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары.